татарлыкны, милләтне, дин һәм тел саклап калган дип әйтәләр. Әйе. Әйе, мин шул сүз белән һәм дә үзем дә шуның белән канагатланам, үзем дә шунарга чакырам. Һәм дә менә кичкенә генә булган булса да тәҗрибәм, белемем ягыннан карасам да, мин әле хәзер генә менә Казан шәһәренә күп зияратлар кыла башлагач, татар халкының тарихы белән кызыксына башлагач, мин аңладым икән. Чыннан да безнең мәдәниятебезне дә, телебезне дә, тарихыбызны да гасырлар буенча карасак, ислам дине саклап килгән. Менә илкеге булган шул гадәт-горефләрне дә хәзерге имамлар өстендә һәм дә бөтен әйтергә мәдәнияткә игътибар итеш халык. Бөтен кешеләр бөтенесе шул нәрсәне уртаклашырга тиеш безне белән. Һәм дә ничек әйтергә инде дин белән генә, чөнки безнең бит ул айыру түгел, ярамы айырырга. Культур халкы башка, дин халкы башка дип алай айырырга ярамы. Айырмасак. Менә мәсәлән Ивановода безнең мисал өчен китерсәк, бик яхшы иттереп шул бергәләшеп бара. Әйе, бергәләшеп бара. Шул дин сәбәпле, шанасызмы, шул дин сәбәпле менә кешеләргә татар телендә сөйләшкәч кенә, хәтта күп халык татарча яхшы аңламаса да, менә шундый матурайып, шулай колакларын салып тыңлап, нәрсәдер үзенең туганнарын ишеткән кебек шундый яхшы безгә хисләрен дә сөйлиләр, Аллаһка шөкер. Менә шундый тизлек дөнья барыр халында без тиешләр яшьләребезгә ниндидер шундый эффективный әйбер бирергә. Ә динебезнән дә эффективнырак әйбер юк. Чөнки дин ул хитап кыла, юнәлә кешенең акылына, кешенең идеологиясына, кешенең йөрәгенә, кешенең сагышына. Менә шул нәрсә белән без иншаллах, менә бу минем фикерем һәм дә бу бәлки булган галимнарыбызның, татар галимнарының фикере дә шулай иттереп без иншаллах саклаячакбыз телебезне, милләтебезне иншаллах. Амин, шулай булсын. Изгешегездә уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә шундый мөмкинчелек биргән өчен. Мөхтәрәм җәмәгать, чыгышымны башлар алдыннан хөрмәтле Ринат Зинурович, бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчесе, аның ярдәмчеләре, рөхсәт итегез сезгә зур рәхмәтләремне белдерәсе килә шушы чараны оештырган өчен. Һәм дә башка безнең баш олы мөфтиләребез, хөрмәтле президиум, хөрмәтле хәзрәтләр, мөфтиләр, имамлар, динебезне яхшы иттереп алып баручылар, сезне ислам сәламы белән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Яңа гасыр таләпләрен ничек җиңеп үтәргә тиешбез? Әлеге сорауларны мәдәнияткә һәм дингә игътибарлы булган һәр кеше үз алдына зур сорау итеп куя. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Арагызда иң хайырлыгыз алар шулдыр, кем дөнья мәшәкатьләрен ахираты өчен калдырмый, һәм дә ахираты өчен дөнья мәшәкатьләрен ахираты өчен калдырмый, һәм дә ахиратын дөньясы өчен калдырмый." Менә ничек шушы яңа гасырда безгә шул балансны табыр өчен шундый зур сорауга кемнәргә соң без юнәлергә тиешбез? Бәхетле булыр өчен кеше үзе ничек тотарга тиеш бу очракта? Әлбәттә дә, кардәшләрем, бу сорауларга җавап әзерләргә тиеш хәзерге безнең белемле, ихластан үз эшләрен алып баручы имамларыбыз. Ярдәмгә алар тиеш килергә, безнең яңа галимнарыбыз тиеш килергә. Шуны да инде әйтәсе килә, кызганычка каршы, безнең татар халкы арасында имамлар һәм муллалар турында хәтта кискен караш та бар. Имамлар мәҗлестән мәҗлескә йөреп, бәлеш ашап, садака гына җыеп йөриләр дигән сүз дә чыга халык арасында. Әлеге сүзләр тик буш урында гына чыкмый. Шуннан да кайбер имамларыбыз үз мәнфәгатен кайгыртып, финанс-матди ягына гына игътибар итеп, мәхәллә халкы арасында гүзәл, матур җәмгыять барлыкка килүен булдыра алмый. Икенче авырлык ул белемле яшьләр имам булып эшкә килергә ашкынып тормый. Талантлы укылмышлы яшьләрне югалтабыз. Әлбәттә дә миңа гаиләмне ашатырга кирәк дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Һәм дә аларның сату-алу эшенә дә китүләре мөмкин. Әлбәттә, бәлки безнең дәүләт җитәкчеләре һәм регионнардагы җитәкчеләр бу хәлгә игътибар итсә, безнең үз татар имамларыбыз курыкмыйча халык
халыкка хезмәт итүләре турында бераз кайгыртса, үзгәрешләр башланыр инде. Илмир хәзрәт, менә минем Кистем авылында булганым бар. Шундый матур авыл, ул үзенчәлекле авыл, чөнки анда күп кешенең фамилиясе Касыймовлар. Менә бүгенге көндә Кистем авылы ничек яшәп ята? Әлхәмдүлилләһ, сез килеп киткәнсегә яңа мәчет салдык. Мәктәптә музей эшли, татар телләре укытыла, авыл яши, шактый гына яңа йортлар салынып килә. Һәм инде авылыбыз яшәр дигән нык өмет белән яшибез, әлхәмдүлилләһ. Динне таратырга тырышабыз. Миңа калса Удмуртиядагы иң танылган авыл дип әйтергә кирәк Кистем авылын. Шулай бит, танылган кешеләре дә күп аның. Иң танылган һәм иң зур татар авылы. Ничә кеше бар авылда? Хәзер инде укалик булмаса 8-дән артык кеше, 350 йорт. Халык дингә тартыламы? Аллага шөкер тартылар. Соңгы елларда аюша яшьләр дә мәчеткә җыри башлады, дин сабакларында җырлар. Нәниләргә теге ислам диненең нигезләрен өйрәтәсезме? Маса күбрәк бара экскурсиялар өчен һәм лекциялар белән. Мәсәлән, менә бүген чыгышында мин әйттем, мәчеттә махсус балалар өчен экскурсиялар оештырып, ислам тарихы белән таныштырып, татар тарихы белән таныштырып, һәм инде мәктәпләргә чыгып махсус дәресләр үткәреп. Ягъни мәчеткә килгән балалар белән түгел, мәчеткә җилмәүче балалар белән дә шундый эшләр юлын таптык. Аллага шөкер, Удмуртия Республикасы башка төбәкләрнең күбесе төбәкләре шуның белән аерылып тора. Бездә хөкүмәт кешеләре дә, башка милләтләр дә кем генә булуына карамастан, без бердәм булып эшләргә тырышабыз. Хәтта менә хөкүмәт кешеләре тагын да ныграк, активрак эшләсәгез, тагын да хәйрлерәк булып киңәшләрен биреп, төрле чаралар үткәрергә ярдәм итеп, махсус конференциялар үткәреп, ислам конференциялары, бездә бар махсус министрлык, милли эшләр буенча күп төбәкләрдән дә бер юк. Һәм инде менә шундый очракта бердәм кеше туплаган вакытта чыннан да алга китү бар. Икенче ягыннан бездә татулык, бердәмлек мөселманнар арасында. Бездә бер генә мөфтият, бер генә мөфти, бөтен мәчетләр, бөтен имамнар шул бер мөфтияткә буйсынып, Удмуртия җирлеге теге таралган булса да, мәсәлән, кайсы авыллар төн ягында, кайсы көн ягында, без аңа карамастан аралашып яшибез, Аллага шөкер. Безнең районда 4 саф татар авылы бар, бер тагын авыл бар, Катнаш авыл. Соңыннан бар Юкаминский район дигән, анда революция хәтле 25ләп татар авылы булган. Уйлап кара, 20ләп мәчет булган. Менә һәр бүгенге хәлләрен аларның басына белеп бетермим. Но ул иң татар күп яшәгән район, анда гомумән алганда халык исәбеннән татарлар 18% тәшкил итә. Бу бик зур показатель. Менә гомумән әйткәндә алай булгач инде бер 30лап татар авылы кимендә булырга тиеш Удмуртиядә. Без татар мөселманнары үз йөзебезне югалтмыйча, башка милләт кешеләренә ва башка диннәр тотучыларга да үз динебезне таныштырырга тиеш. Бу эшне алып баруны Удмуртия Республикасының мөфтияте дә төп юнәлешләрнең берсе дип билгели. Ижау шәһәренең Җамигъ мәчетендә даими экскурсиялар һәм төрле чаралар үткәрелә. Мәсәлән, Эчке эшләр министерствосы белән мөфтият арасында төзелгән махсус килешү буенча полиция хезмәткәрләре өчен ислам дине белән таныштыру семинарлары оештырыла. Яшь белгечләр белән мәчеттә очрашуның төп максаты динебезнең әхлакый кануннарын аңлатып, мөселманнар белән эш алып барган очракта аларның дини хисләрен истә тотарга өйрәтү. Шундый чаралар төрле диннәр вәкилләре арасында дустана мөнәсәбәтләр урнаштырырга да ярдәм итә. Шуның мисалы, узган елның Корбан бәйрәме көнендә Республикабыз мөфтие Фаиз Хәзрәт Мөхәммәд чакыруы буенча Ижау һәм Удмуртия митрополиты Викторинның Ижау Җамигъ мәчетенә килеп, мөселманнарны Гаит көне белән котлавы, мөфтияткә динара хезмәттәшлек өчен рәхмәт хаты һәм кыйммәтле бүләк тапшыруы. Мин имам хатип булып хезмәт итә торган Кистем авылы Җамигъ мәчетендә дә даими рәвештә балалар һәм өлкәннәр өчен экскурсиялар оештырыла. Узган 2015 ел дәвамында мәчетебездә 32 мәртәбә экскурсия үткәрелде. Аларда 500дән артык кеше катнашкан. Шул исәптән 350се мәктәп яшендәге балалар. Авыл мәчетендә булу Кистемдә бер көн дип аталган этно-туристик маршрутка да кертелгән. Шулай ук 4-5 классларда диннәр мәдәниятен нигезләрен, ягъни основы религиозных культур и светской этики дигән предметны өйрәнүче балалар өчен махсус дәресләр дә мәчетләрдә оештырыла. Шуның өчен 2013 елда ачылган яңа гыйбадәт йортында ислам дине тарихына багышланган махсус күргәзмәләр оештырыла. Киләчәктә 110 еллык тарихы булган иске мәчетебездә ислам музее ачу күздә тотыла, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә.